Бер гасыр элек үзләре дә Русия изүе белән ризалашмыйча киткән мөхаҗирләрнең бүгенге милләттәшләре дә хәзер нәкъ шундый хәлдә. Елаганнар да бар, бар иде монда килеп тә, монда музейны күреп тә, монда татар, татарча сөйләшкәннәрне күргәч, елаганнар да бар иде. Ягъни үз мәмләкәтемә бардым дип әйткәннәр дә барды. Без, ягъни безгә дә әйбәт булды, без дә татарчаны әзрәк тә булса конuşurga булды. Ya biz de Tatarca сөйләшәбез, ләкин безнең татарчалар әзрәк төркчә алмаштырабыз. Алай була. Хәзер Татарстаннан килгәннәр я да Башкортстаннан килгәннәр, ягъни үз чипче татарча konuşалар. Biz alardan bilmegenlerini öğrenemiz, bilmegen kelimelerini öğrenemiz. Сөйләшәбез, утырабыз. Татарча өйрәтәләр безгә. Белмәгәннәребезне өйрәнәбез. Без инде монда 5 нәсел булды инде, 130 елдыр мондабыз. Онытканбыз инде безгә. Безнең каныбыз бетә инде. Аның өчен кан кирәк бит безгә дә. Татар каны кирәк, яңа кан.